Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Безнең максат бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезнең яшәешен яктырту. Бүген безнең программада Казахстанның Отрау шәһәрендә татарлар ничек яши? Сугыштан соң да армый-талмый тирен түгеп эшләгән безнең әби-бабайларыбыз, әти-әниләребезнең истәлеге мәңгегә сакланып калсын өчен шушы почмакны ясарга уйладык. Әсәкәй районында театр елына йомгак ясалды. Иң беренче куйган спектаклебез Рәйсә исемле иде. Әнгамат Набаев пьесасы буенча халык бик яратып каршы алды. Яңа ел бәйрәменең күркәм мизгелләре. Традиции татарского народа нужно сохранять, культивировать. Тапшыру азагында Тайсырга 100 ел сәхифәсе. Бәрәкәтне югалтмыйча үзегезне саклагыз. Хәтерегезне саклагыз. Отрау шәһәре Казахстан Республикасының рәсми булмаган җир мае башкаласы. Күпчелек халык нефть яки балык чыганакларында хезмәт итә, кәсепче тормышын алып бара. Отрауда 260 мең кеше яши, шуларның 2000гә якыны татарлар. Милләттәшләребез мәдәни үзәкләрен дә булдырганнар. Ул бүген дә уңышлы гына эшләп килә. Сүз Таңсылу Насыйровага. Отрау яки элеккечә Гурьев шәһәренә быел 380 ел. Урал елгасы каланы Европа һәм Азия континентларына белә, елга аша зур 8 күпер төзелгән. Биредә 1995 елда татар үзәге корыла. Быел исә Татулык татар һәм башкорт этномәдәният берләшмәсе үзенең юбилеен белгиләп үтәчәк. Корылган максаты безнең халкыбызның, татар халкыбызның телен, туган телен саклау, шуннан туган гариф гадәтләрен саклау өчен Беренче башлаган чаралар безнең булды сугыш ветеранлар белән очрашу, шуннан соң сабантуйлар үткәздек. Быел татар үзәгемездә зур чараларның берәү ул юбилей үткәрергә әзерләнәбез. Быел Абай Кунанбаевның юбилее булачак. Шуның белән катар менә Габдулла Тукайның поэтический кичләрен үткәрергә дә ниятлибез. Татар үзәгендә музей да бар, төрле чирләрне берләштерүче киштәләр күп хәзинә саклый, тарих белән танышырга ярдәм итә. Менә музейда безнең сакланган экспонатларның иң кадерлесе дип әйтергә була. Өлкән Коръән китабында. Анда даже елы да күрсәтелмәгән. Һәм шунлыктан ул безнең өчен кадерле экспонатларның берсе булып санала. Кадерле экспонатларның тагын берсе бу тәсбих. Моның Мәрьям ана гыленнән ясалган, ул гөлдә үзенең шушындый ырлыклары, ул таш шикелле. Алардан әбиләр борыннан шушы тәсбихләр ясадылар. Музейдан кала татар үзәгендә Бөек Ватан сугышы батырлары да бар. Сугыштан соң да армый-талмый тирен түгеп эшләгән безнең әби-бабайларыбыз, әти-әниләребезнең истәлеге мәңгегә сакланып калсын өчен шушы почмакны ясарга уйладык. Әле бу башлангыч кына, монда әле барыбыз да монда җыйналып бетмәгән. Шулай да без моны башларбыз һәм инде җиңү көненә кадәр монда күп материал тупларбыз дип уйлыйбыз. Татулык берләшмәсе киләчәк буын белән дә нык элемтәдә. Популяр чараларның берсе кул эшләре түгәргә. Балалар биредә шигәргә өйрәнәләр, матур курчак яшелчәләр тегәләр. Бүген исә алар 8 март бәйрәменә бүләкләр ясыйлар. Татар үзәгендә телгә дә игътибар зурдан. 2009 елдан бирле якшәмбе татар мәктәбе укытучылары киләчәк буынны татар теле һәм әдәбияты, татар сәнгате белән таныштыра. Ил онытмас, берсән каныңны, ватан өченезгә керешкә, хәен канатама шилеккә, батыр канатама йөреккә. Берләшмәнең иҗат ягы да көчле. Татар үзәгендә Татулык ансамбле, балакай вокал ансамбле, яшьләр бию ансамбльләре дә бар. Отрауда гомер иткән милләттәшләребез саны 2000 кеше тирәсе һәм аларның һәрберсе 1000гә тора. Үзләренең тырышлыгы һәм татарлыгы белән тирә-якка яңгырап яшиләр алар. Таңсылу Насырова, татарлар, Отрау шәһәре, Казахстан. Әсәкәй районында театр елына йомгак ясалды. Театр үзе бер гомер исемле кичә режиссер, актер Наил Валишин истәлегенә багышлана.
Жерлі татарлар бу чараны драматург Наил Гаетбайның пьесасы буенча куелган «Үз хатыныма өйләнәм» дигән комедиясе белән билгеләп үтте. Берничә ел элек арабыздан киткән Наил Вәлишин Әсәкәй район үзәгендә дистә еллар дәвамында драма түгәрәген җитәкли һәм район мәдәният йорты сәхнәсендә классик әсәрләрне сәхнәләштерә. Мәдәният хезмәткәрләре белән авыл халкын берләштерүче сәхнә әсәрләре хакында Оренбургтан Фирүзә Сәләмова. Беренче тапкыр Наил абыйның үзе язган «Кызыл тау янында» дигән әсәрендә уйнадым инде мин. Ул үзебезнең якташыбыз герой Салихянов турында язган иде. Үзе актер, үзе режиссер, үзе пьеслар язган Наил Вәлишин якташлары хәтерендә күп кырлы талант иясе булып истә калган. Аның әйткән сүзләре әле дә хәтердә, сәхнәдә көлеп җибәрмәгез. Ул кеше алдында чишенү белән бер була дип әйтәдер. Бер дә онытмыйм аны. Рольдән чыгып китмә дигән сүз була бит инде бу. Дөрес уйнамаганда спектакльдә ул әйтеп җибәрәдер. Менә сеңлем монда, менә шушындай интонация белән уйнарга кирәк. Ә менә монда күтәренке күңел белән. Наил Вәлишин белән Зәйтүнә Вәлишина бергә Оренбург татар драма театрында уйныйлар. Гаилә коралар, аннан Әсәкәйгә кайталар. Бу ике милләттәшебезнең тандемы Оренбургдан Әсәкәйгә кайткач та дәвам ителә. Татар драматургларының әсәрләре профессиональ дәрәҗәдә сәхнәләштерелә. 70-нче елда кайттык. Иң беренче куйган спектаклебез Рәйсә исемле иде. Әмгамәт Набаев пьесасы буенча халык бик яратып каршы алды. Һәм шуңа елына без 2-3 спектакльләр чыгарадыр. Шул хәтлек яратып уйныйдыр. Халык та яратадыр, әлбәттә, шушы залларны туттырып киләләр ул вакытта. Вәлишиннар ике кыз үстерәләр. Элеонора белән Виолетта да әнисе белән әтисе кебек кечкенәдән сәхнәдән төшмиләр. Репетициялар ясыйбыз, аннан соң өйгә кайткач, кызым белән рольләргә бүлешеп, минем кызымның уйныйсы киләдер. Әле ул бала гына иде. Әйдә, әни, мин шул булам, ә син шул буласың дип рольләрне бергә уйныйдырык. Әтисе дә бергә кушылып шунда. Мәдәнияткә һәм сәнгатькә хезмәт итү безнең гомум гаилә эше булды дип сөйләде зур кызлары музыка белгече, җырчы, Әсәкәй районының мәдәният идарәсе җитәкчесе Элеонора Дәүләтова. Шундый гаиләдә үстем, сәнгатьне яратам. Театрны яратам бик. Театр куйганда, спектакльләрне куйганда, шунда бергә репетицияларда йөрдем. Мин композитор, киттем Сибайга көй язырга. Театр елы кысаларында драматург Наил Гаетбайның пьесасы буенча куелган «Үз хатыныма өйләнәм» спектаклен Наил Вәлишин истәлегенә багышлыйлар. Пьесаны Зәйтүнә Вәлишина сәхнәләштерә. Бу комедия бүгенге кешеләрнең бик җитди проблемасы, каты күңеллелек, битарафлык, бер-беребезгә якыннарыбызга игътибарсызлык турында. Профессиональ сәхнә, оннан 20 еллап рус халык драма театры түгәрәген җитәкләүдә бу эштә Зәйтүнә Вәлишинага ярдәм итә. Күпләрнең хыялы тормышка ашты. Әсәкәйдә яңадан татар драма коллективы торгызылды һәм эшләп китте. Шунысы үзенчәлекле. Спектакльдә катнашучылар барысы да районның татар авылларында эшләүче мәдәният хезмәткәрләре, ярдәмчеләре дә, хезмәттәшләре дә, җитәкчеләре кебек сәхнәдә. Шулай булганда гына мәдәният тормышын, аның проблемаларын аңлау җиңелрәктер. Безнең районда 7 авыл, татар авылы бар. Һәрберсендә дә драм коллективлар эшләп килә. Без менә район мәдәният бүлегеннән һәм клубный система белән бергә комиссия создавать итеп инде шушы спектакльләрне барысында карап чыктык. Барысы да бик яхшы әзерләнгәннәр бу ел. Оренбург өлкәсендә театраль жанрда эшләүче 1286 хаваскар коллектив арасында дистәгә якыны бу җирлектә иҗат итә. Театр елында Әсәкәй районының татар авыллары куйган спектакльләрне 1080 тамашачы карап өлгерә. Наил Гаетбайның пьесасын сәхнәләштереп куйдык.
Авылга кызлар килде, яки моңнар кайтсын авылга дигән 2нче елны Әстәгъфирулла дигән спектакльне күрсәттек, халыкка бик ошады. Минем драм кружокка пенсионер апалар йөри, укытучылар, яшьләр катнаша. Хәзер менә озак елларда без Рәдиф Сәгъдинең пьесаларын куябыз. Тырышабыз комедиялар күбрәк куярга. Үзебезгә дә кызык, халыкка да. Озак спектакльне куйдык. Кайфи бабай, Илен давай дигән Шәһәр Зайнашеваның пьесасыннан алынган. Яңа Сылтангал авылы коллективы халык театры исемен йөртә. Балалар студиясе белән Ылылар коллективы бергә эшли. Елына 2 спектакль. Иң берсе зуррагын сәгатьтән артык 2 сәгать була, кыскаларын да куябыз. 2 тип иҗатташ. Театр һәм тамашачы арасындагы диалог барып чыкты. Берничә дистә еллар дәвамында драма түгәрәген җитәкләүче Наил Валишинның якты истәлегенә багышланган беренче спектакль комедия булса, икенчесе драма булыр дип өметләнә куючылар да, уйнаучылар да. Оренбур өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә Яңа ел бәйрәменең күркәм мизгелләре. Традиции татарского народа нужно сохранять, культивировать. Тапшыру азагында Тайсырга 100 ел сәхифәсе. Бәрәкәтне югалтмыйча үзегезне саклагыз. Хәтерне саклагыз. Бәйрәм көннәрендә виртуаль котлаулар киң таралуга карамастан, открыткалар бәйрәмнең алыштыргысыз бер күркәм мизгеле булып кала. Бер-берсенә ясалган сүрәтләрне бүләк итү традициясе 1794 елда Англиядә барлыкка килә. Ә иң беренче басылган открыткада бәйрәм өстәле бәхетле гаилә сүрәтләнгән була. Томскида бу сәнгатьнең бу төренә багышланган күргәзмә ачылды. Толырак киләсе сюжетта. Томск өлкәсенең татар мәдәни автономиясендә яшьләр бик актив. Алар өчен очрашып, үзара аралашу иң мөһим күренешләрнең берсе. Яңа ел каршылау бәйрәмендә бергәләп кунакка Кыш бабай белән кар кызын, дусларын чакырып оештырырга булганнар. Гаилә бәйрәме программасы открыткалар тарихына багышланган ретро күргәзмә белән башланып китте. Быел аның оештыручылары ярыш элементын кертергә булдылар. Һәм чыршы уенчыклары, балалар һәм өлкәннәрне яңа ел тематикасына кул эшләре кушып, экспонатларның рәтен киңәйткәннәр. Вот, молодец. Вот я уже написал, я хочу конфеты и хорошие игрушки. Ложи. А потом? Все, а потом подведут итоги. Күргәзмәгә килүчеләр үзләренә ошаган экспонат өчен тавыш бирә алды. Мне понравилась открытка с номером 15. Там лиса с гитарой, то есть открытка у меня в детстве. Была такая открытка, я ее помню. Ну, очень значим, это открытки из моего детства. Балалар арасында ярышлар, бәйгеләр, бүләкләр, хәтта гитарага кушылып татар телендә җырлар. Бай эчтәлекле программа кичәне онытылмаслык итте. Даже несмотря, что праздники подходят к завершению, да, тем не менее, мы хотели, в том числе и для наших детей, его продлить. Вот, познакомить родителей с родителями других детей, детей своих познакомить, чтобы они знали друг друга. Да. Это вот, ну, такая социальная, активная цель. Я считаю, что, безусловно, традиции татарского народа нужно сохранять, культивировать, возрождать, поддерживать. Такие праздники нужны. Это теплая домашняя атмосфера. Это очень здорово, потрясающе. Милләтне тотып торган төп баганасы гаилә. Мондый очрашулар һичшиксез аны ныгытучы чара булып тора. Томскидан Елена Сафиуллина, Яңа Гасыр каналы.
Хәзер сезнең игътибарыгызга Тайсырга 100 ел сәхифәсен тәкъдим итәрбез. Инде билгеле булганча, аны танылган диктор Рөстәм Нәбиуллин алып бара. Узган тапшырулардан күренгәнчә, бу сәхифә бик кызыклы һәм кирәк. Сездән килеп ирешкән күп кенә фикерләр шул хакта сөйли, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Хатирәләрне барлауны дәвам иттерик. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без хатирәләр белән яшибез. Инде хәбәр иткәнебезчә, 1970 елда ТССРның 50 еллык юбилеена Казан телевидение студиясе документаль фильмнар төшерде. Менә шундый бүлмәләрдә студияның иҗат төркемнәре шау-гөр килеп, тарих өчен архивны файдаланып 5 серияле Совет Татарстаны исемендә телевизион документаль фильм эшләде. Бүген сүзебез шул фильмнар турында булыр. Әлбәттә, фильмнардан үзекләр дә тәкъдим итәрбез. Иң мөһиме, шул вакытларга кайтып, хатирәләрне барларбыз. Ә хәзер фильмга күчик. 1921 елның җәе. Корылык. Идел буе зур афәткә дучар була. Ачлык башлана. Картлар 1891 елгы ачлыкны искә алып, кайгыга баттылар. Кабатланыр микәнни? Шалдыдан bir крестьян хатыннан үзек. Ачлыктан кулда балалар, картлар, яшьләр барысы да үлә. Без башка иген уңган җирләрдән ярдәм көтәбез. Казанга сәламәтлек саклау халык комиссары Николай Симашко җитәкчелегендәге ярдәм итү комиссиясе килеп төшә. Миллион ярым халык өчен 7000 җәмәгать ашханасы ачыла. Республика 6 миллион пот азык-төлек, 10 миллион пот сортлы ярмалар кабул итә. Халык авыр тормышка түзә алмыйча, туган җирләрен ташлап китәргә мәҗбүр була. Ул елларда 200 мең кешене Украина, Белоруссия авыллары кабул итә. Шулай итеп, төрле халыклар арасында дуслык җепләре сузыла. Гражданнар сугышыннан соңгы авыр вакытларда Ленин илнең киләчәген уйлый. 1921 елның язында Ленинның социалистик төзелеш хакында планы барлыкка килә. 10-нчы съездда ашлык белән түләүне салымга алыштыру турында карар кабул ителә. Шулай итеп, икътисади сәясәтнең яңа чоры башлана. Авыллар уяна, сату алу эшләре җанлана, сәнәгатьне үстерер өчен ил көч туплый. По плану Гойларо вступила в строй первые электростанции в Казани. Казанда беренче электростанциялар төзелә. Завод-фабрикалар эшли. Трамвайлар йөри. Шәһәр тормышы яхшыруга таба бара. Первые спортивные команды. Моржи этого слова. Беренче спорт командалары барлыкка килә. Моржлар. Бу сүз телдә булмаса да, салкыннан курыкмаучылар су куена. Наданлыкка каршы эш алып барыла. 6 ел эчендә 200 мең кеше укый яза белергә өйрәнә. Революция кадәр
университетта түбән катлам балалары белем ала алмый. Анда нибары берничә бай татар гаиләсенең балалары гына укый. Совет властының беренче 10 еллыгында Казан югары уку йорты меңләгән югары белемле белгечләрне укытып чыгара. Республика үзенең милли кадрларын үстерә башлый. Бу Көнчыгыш берлеге делегатлары. Алар арасында татар хатын-кызлары да бар. Элек хукуклары булмаган татар кызлары мөселманнар арасыннан беренче булып үз хукукларын яклау өчен көрәш башлыйлар. Яңа тормыш төзүдә катнаша башлыйлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, рәхмәт сезгә бергә булганыгыз өчен. Тарихны менә шулай бергәләп барлау күңеллерәк бит. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Булганның кадерен белеп, бәрәкәтне югалтмыйча үзегезне саклагыз. Хәтерне саклагыз. Халкыбыз гомер-гомергә матур эшләре, изге гамәлләре белән дан казанган, татар булуы белән горурланган. Шушы юлдан тайпылмыйча, алга таба яңа үрләр яулап, изге гамәлләр кылып яшәргә насыйп булсын. Сау булыгыз.